Hayırlı kеш efirde yanılıklar studiyada min Rimma Avzalova бүгінгі шығарылышта. Техник культуралар көбірек кірін кірді август містимагра фирмасы кукуруз білен рапысын ұрып жия башлады. Хатырлин минері бүгінгідей сентябрның бірі жеткенін район мектептерінде озған білім бейремінен біздің репортаж. Беслан фажиғасы қобатланмасын мүстімдетін егасетеде болған террорлық актын еске алдылар. Қазір әлге һәм башқа вақиғалар хақында толырақ. Ауыл хуҗалыгы һәм азык-түлек идарәсеннән 6 сентябрьгә алынган мәгълүматларга караганда бертөкле кузаклы культуралар шәшелгән майданның 97%-ында урып җыю төгәлләнгән. Август Муслимагра фирмасы һәм Исламов, Әюпов, Нуруддинов хуҗалыклары бертөкле культураларны суктыруны төгәлләде. Район буенча бертөклеләрнең һәр гектары 38,9 центнер уңыш берді. Кізгі культураларының гектар берімі 42,17 центнер тәшкил етті. Рапыс һәр гектардан 24,13 центнер уңыш бере. Әлге культура 5048 гектардан, яғни 70% майданда жиып алынған. Кізгі шешуді бара, бүгінге 7541 гектар майданда шешу башқарылған. Бұл кізден шешілесі майданның 56,13% деген сөз. Бүгін техник культураларын орып жиу бара Август Муслимагра фирмасы рапысны һәм кукурузны ура башлады. Август басуынан Наиля Салахова репортажы. Басуда 6 туканы комбайны эшлей. Эш иртәнге сағат 7-дән кичке 8-ләргә кадәр дәвам итә. Басу кырында 26-27 тонна бөртек сыйдырырлык 2 лилияни бункеры тора. Игенчеләрне көнгә 2 тапкыр агрофирма хисабыннан кайнар ризык белән туклану оештырылган. Механизаторлар көннәр кыры торганда уңышны тизрәк җыеп алуны максат итеп тырышалар. Бүген көндә калып килә инде безнең төп техник культуралар, рапыс, конбагыш һәм менә бүген көндә инде август агрофирмасы башлады сенажны. Ул инде 2000-нан артык бүген көндә тонна сенаж салды. Шулай ук инде бүген көндә бара җир эшкәртү 45% белән бүген көндә барабыз. Барлык хуҗалыкларда уңыш җыюны җыеп алгач, артыннан ук сразу эшкәртүне алып баралар. Шулай ук инде бүген көндә күзге культураларны шәшүне төгәлләнде дип әйтергә була. Үрәзмәт авыл тирәсендә 900 гектардан артык майданда кукуруз басуында эш 2 сменада оештырылган. Август Муслимагра фирмасының быел сыйылны 900 гектардан артыграк майданда кукуруз шәшелде. Шуның 300 гектары безнең сугылып алына, калганы кукуруз силуска алына. Безнең пока бүген көндә 250 центнер гектарыннан урожай бара инде. Безнең каралган план буенча 15 мең тонна силос салырга. Шуның буенча без чыгышабыз бу силос бу массага инде. И без шуның белән силосны каплай торган булабыз еллыкны. Уңышны җыеп алганнан соң барлык майданның яртысына сыек терес кертеләчәк. Калган өлеше сусыз аммиак белән тукландырылачак. Ашлаган җир аш бирер ди халык. Җирне органик һәм минераль ашламалар белән чиратлаштырып тукландыру мул уңыш алуның нигезе. Наиля Салахова, Динар Нуртинов, Муслим телевидениесе. Шәхси хуҗалыкларда уңыш җыя быел яшелчәчеләр өчен ел уңышлы булды. Халык ташкабак, помидор һәм башка яшелчәләрне кая куярга белми аптырый. Икенче икмәк бәрәңге уңышы ничек? Шул хакта алдагы сюжетта. Узган ел бәрәңге уңышы мактанырлык булмады. Моның сәбәбен халык елның кыры килүеннән күрде. Нәтиҗәдә күпчелек бәрәңгене сатып ала башлады. Biz күршеләр белән бергәләшеп, ярдәмләшеп эшлибез. Башта беребезнекен алабыз, аннан икенчебезнекен менә көннәр матур торса алла бирсә, иртәгә безнекен алырга планлаштырабыз. Быел бәрәңге уңышы мул булды. Быел халык бәрәңгене август азагында угыла башлады. Бәрәңгене алып бетереп саклауга да куйдылар. Газдан эшкәрттек, бик җомшак булды шул. Фриза дип атала инде. Фриза белән эшкәрттек. Менә башка кешеләрнең җирен хәтерләсәң, анда кәс, менә монда кәс юк. Ну бәрәңге бик матур 19 майда утырткан ик, бик матур тишелде. Яңгырлар бик әйбәт яуды инде, ашлама инде. Монда без шушы тиресне кертәбез инде авышны. Милләтамактан Нәкыя һәм Әнвәр Шәмсетдиновлар бәрәңге уңышыннан зарланмый, узган елдан әйбәтрәк. Эшне бүген төгәлләп, иртәгә күршеләрнекен алырга исәпләре. Яңгырлар булмау сәбәпле менә бәрәңге вагырак булды. Ну узган елга караганда әйбәт, Аллаһка шөкер. Утыртырга
үзебезгә ашарга җитә. Үй базына да салдык, менә хәзер тышкы базга салабыз. Басудагысы түгел, амбардагысы ашлык ди халык. Уңышны җыеп урнаштыргач, күңел тынычланып кала. Өлкәннәр әйткәндәй, исән сау ашарга язсын. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Мөслим телевидениесе. Яңа уку елы башланды. Район мәктәпләрендә быел 2240 бала белем алачак. Шуларның 189-ы беренче сыйныфка килде. Белем көне уңаеннан район мәктәпләрендә тантаналы линейкалар үтте. Район үзәгендәге мәктәпләрдә узган тантаналы чараларда укучыларны район башлыгы Альберт Хужин, Мәгариф идарәсе җитәкчесе Лилия Хәбибуллина сәламләде. Мөслим лицейына быел беренче сыйныфка 59 бала килгән. Бу уку елында мәктәптә 567 укучы белем алачак. Укучылар лицей белән таныштырганда мәктәпне академиклар чыгара торган урын дип атады. Яңалыклардан бүтін мәктәп белән флаг күтәрү, гимн тыңлау кебек, профориентацион программалар керүен, функциональ грамотностьны инде традицион дәресләрдә куллануны һәм инде разговоры о важном кебек сыйныф сәгатьләрен атап үтә алам. Беренче сыйныф укучыларын 11-нче сыйныф егет кызлары җитәкләп алып чыкты. Балаларны котларга Куян һәм Барбоскины мультфильмыннан Роза килгән иде. Алар балалардан иртәнге зарядкада ясатты. Мөслимләр алар һәрвакыт көчле, бик дружный, бик дос, тату, матур халык, шуңа күрә тырыш халык, хезмәт яратучан халык. Бик гаилемнәр бик күп безнең. Менә монда утыра безнең хөрмәтле укытучыларыбыз, хөрмәтле язучыларыбыз, безнең инде лаеклы пенсионерларыбыз, без алардан үрнәк алды. Шулар сыман булыгыз. Беренче сыйныфлар бик кыю булып чыкты. Мөслим телевидениесендә карыйлар икән, журналистларны сырып алдылар. Мне нравятся праздники, учиться на пятерке. На пятерке будешь учиться? И на четверке, на пятерке. А портфель уже купили? Да, все школьные принадлежности купили. Вот такой я букет Алсу Борисовне подарю. Мен беренче тапкыр гына барам. Мәктәпкә мен мәктәп ашы безнең апа Алсу Борисовна. Минем мәктәпкә барасы килә. Минем укыйсы килә. Bütün әйберне алдым. Укытучыларны катлыйм. Иптәшләр таптыңызмы әле мәктәптә? Таптым. Әминә, Илвина, Камилә. Кутладылармы сине бәйрәмдә? Әйе, кутладылар. İzlemsiz yakınımız var, İzlemsiz tuğanım, Nihallerle yaşaysız. Габдулла Тукай исемендәге Мөслим урта мәктәбендә быел 502 укучы белем алачак. Шуларның 42-се беренче сыйныфлар. Белем бәйрәмен укучылар җырлап биеп башлады. Тукай исемен йөртүче мәктәп буларак бәйрәмгә дә Тукай әкиятләре геройлары килгән иде. Алар тырышып укырга өндәде. Кызым Камилә бүген беренче тапкыр мәктәпкә бара. Инде бу көнне без бик нык дулкынланып көттек. Оннан да ныграк үзебез дулкынланабыз. Беренче тапкыр мәктәпкә кергән вакытлар искә төште. Тәүге тапкыр укытучыбызны күргән. Инде шушы еллар имин генә булып, балаларыбыз исән-сау булып, бергә матур гына итеп укырга язсын. Мөслим гимназиясе укучыларын Буратино һәм Мальвина сөендерде. Алар нәниләргә тормыш дәресе бирде. 11-нче сыйныфлардан 2ләтә күп булган беренчеләр сынатмады. Кыю, шаян һәм җыр биергә дә оста булып чыкты. Салавыз-Мухан мәктәбендә бик зур күләмдәге ремонт эшләре башкарылды. Улычакмак, Михайловка, Салавыз-Мухан мәктәпләренең ашханәләре капиталь ремонт үтеп, уңайлы мөхит тудырылды, җиһазлар кайтартылды. Татбүләр урта мәктәбендә дә безнең шулай ук точка роста программасы нигезендә ремонт эшләре бара. Алар инде 15 сентябрьгә төгәлләнер дип көтелә. Районның имам мөхтәсибе Илгиз хәзрәт Сынгатуллин да балаларга хәйр фатихасын җиткерде. Гыйлем ул нәрсә? Ул нур. Гыйлем ул нәрсә? Безне күтәрә. Һәм дөрестән дә безне үзебездә бу дөньяда атлаган вакытта дөрес, яхшы, аңлаешлы халат, яхшы юлны күрсәтә ул гыйлем. Һәм гыйлем хәзерге көндә безнең күп. Шулай бит инде. Нинди генә китаплар юк, нинди генә язмалар юк, нинди генә видео, аудио язмалар, интернеттагы булган мәгълүматлар бик күп. Әмма менә шуның файдалысын, хәерлесен Аллаһ Тәгалә һәр башаларыгызга насыйп итсен.
Политехника техникумында білім күні оңайынан тантаналы линейка өтті. Быйыл техникумда 198 оқушы білім алашақ. Шуларның 58-і бірінші курслар. Оқушыларны техникум директоры Илнар Мергалимов сәлемләді. Қонақлар да изгі тілекләрін жеткерді. Римма Авзалова, Динар Нуруддинов, Муслим телевидениесі. 2004 жылда Төньяк Осетия шәһәре Бесланда булган фажиғаны күпләр хәтерлидер. Террорчылар 1 сентябрь көнне бәйрәм вакытында мәктәпне калма бала һәм 1000-нән артык кешене 3 көн буе тоткынлыкта тоталар. 3 сентябрь көнне Мөслимирәгә скверында әлеге вакыйга уңаеннан шушы террорчылык актында халак булган балаларны, өлкәннәрне искә алу чарасы үтте. Ел сайын бу вакыйганы искә төшереп мәктәпләрдә төрле чаралар үткәрелә. Ул көнне Мөслимирәгә скверында район үзәгенең өлкән класс укучылары катнашында митинг узды. Бу теракт нәтиҗәсендә 394 кеше халак була. Алар арасында 180 бала. Күпме кеше һәм гөнаһсыз балаларның гомере üzелә. Бу вакыйга бүген дә күңелләрдә зур тетрәнү барлыкка китерә. Башкарма комитет җитәкчесенең социаль мәсьәләләр буенча урынбасары Марина Бадретдинова бу көнне террорчылар кулыннан һәлак булганнарын искә алу һәм аларга каршы көрәш көне икәнен әйтеп китте. Бүгенге көндә дә терроризм бар, ул һәр вакытта бүген иртәгә булырга мөмкин. Шуңа без инде һәр вакыт уяу булырга, гражданнардан да сорыйбыз, уяу булырга кирәк инде һәр вакытта да. Бүтән мондый фаҗигалар кабатланмас. Район башлыгының коррупцияга каршы сәясәте буенча ярдәмчесе Наил Бадретдинов, иҗтимагый совет рәисе Рушат Солтанов чыгыш ясадылар. Мондый фаҗигаларны яңадан булдырма өстендә эшләргә, уяу булырга чакырдылар. Бу вакыйгалар булмасын өчен, мондый фаҗигалар булмасын өчен бүтән дәүләт органнары, бүтән җәмгыять, бүтән кешеләрдә максатчан эшләргә тиешләр. Уяу булырга кирәк. Балаларыбызны төрле начар төркемләргә кирип китүләрен интернетта сакларга тиешле ата-аналары буларак. Сак булыйк, уяу булыйк. Митинг азагында 3 көн буена суга тилмергән балаларның хәлләрен символлаштырып шешәләргә уш белән су символлаштырылды. Найла Салахова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. 3 сентябрь көнне район үзәге мәктәпләрендә җиңү диктанты акциясе үтте. Халыкара тарихи диктант язу оештырылды. Диктантның эчтәлеге 2нче бөтен дөнья сугышы вакыйгаларына багышланган иде. Шул хакта тулырак Найла Салахова. Мәктәп укучылары яшьләр арасында илебезнең данлы үткәненә кызыксыну уяту, ата-бабаларыбызның онтылып барган батырлыкларын искә төшерү тарихи диктантның төп максаты иде. 3 сентябрь көнне район үзәк мәктәпләрендә икенче бөек ватан сугышы чараларына багышланган халыкара тарихи җиңү диктанты дигән чара үткәрелә. Анда мәктәп укучылары, укытучылар, әти, әниләр җиңү диктанты да бик теләп катнашалар. Гимназия базасында диктант 2 кабинетта оештырылды. Берсендә укучылар, икенчесендә укытучылар тарих буенча белемнәрен сынадылар. Лицейда укучылар, укытучылар, әти-әниләр бер аудиторияда җыелып тест үттеләр. Төрле диктантлар язуда катнашучы Эльвира Гәрәева халыкара тарихи диктант язуда беренче тапкыр. Халыкара җиңү диктантында беренче тапкыр үземне сынап карадым. Дөресен генә әйткәндә, инде мәктәп елларында тарих фәнен искә төшерергә кирәк булды. Кайбер сораулар катлаулырак сыман тоелды. Безнең инде төрле контингентка юнәлтелгән әлеге диктант укучылар белән әти-әниләр дә катнашты. Ләкин шулайда үземнең җавапларым дөрестер дигән шанышта калам. Диктант язу өчен алдан махсус сайтта регистрация узу зарур иде. Чөнки язма эшнең нәтиҗәләре белән кеше шәхси кабинетыннан кирип таныша ала. Бу чарада беркемгә дә, 5ле дә, 2ле дә куелмый. Монда бары тик тарих фәне буенча белемеңне тикшереп карый аласың. Найла Салахова, Динар Нуртдинов, Муслим телевидениесе. Өстәмә белем бирү оешмалары да яңа уку елына әзер. Мәктәптән тышлар үзәгендә ачык ишекләр көне узды. Чарага балалар да, әти-әниләр дә килгән иде. Оешманың директоры Аяз Бадретдинов килгән кунакларны үзәк эшчәнлеге белән таныштырды. Бу уку елыннан безнең робототехника түгәрәге эшли, шулай ук промышленный дизайн, полиграфический дизайн, английский, инглиз теле түгәрәге, шулай ук инде медиапроизводство дигән түгәрәк, һәм инде инженерное конструирование түгәрәге эшли башлыйчак.
Балалар арасында беренче тапкыр килгәннәрдә инде 1 ел йөреп шөгыльләнгәннәр дә бар. Биредә балага үзе теләгән түгәрәккә йөреп, өстәмә белем алырга бөтен шартларда тудырылган. Мин монда беренче тапкыр килдем. Миңа монда ошады. Көздән әйберләр, самолетлар, машиналар ясыйсы килә. Быел мин английскийга өйрәнәчәкмен. Яшыймы монда? Әйе, ошый. Нәрсә ошый? Монда нәкайбә тапалар. Куйышманда анда инструкциялар әйтәләр. Менә английскийга өйрән. Һәр җирдә кебек монда да документлар электрон рәвештә кабул ителә. Әти-әни шәхси кабинеттан гариза биреп, баланы теләгән берләшмәсенә яздыра ала. Яңа уку елы башланырга санаулы көннәр генә калып килә. Берләшмәләр күп булгач, балалар сайларга да авыргысына. Бу вакытта әти-әнинең дөрес юнәлеш бирүе мөһим. Нәкъ менә бала чакта алган күнекмәләр үскәч дөрес һөнәр сайларга ярдәм итәргә шарт булып тора. Найла Салахова, Динар Нуртинов, Муслим телевидениесе. Җирлегебездә кул эшләре белән шөгыльләнүчеләр күп, арада чын мәгънәсендә сәнгать әсәрләре тудыручылар бар. Шуларның берсе Гүзәл Хәлимова. Гүзәл ханым төрле материаллардан чәчәкләр, уенчыклар ясый. Гүзәл Хәлимова түбән табын сәламәтлек мөмкинлекләре шикле балалар өчен интернат мәктәбендә эшли. Балаларда хезмәткә мәхәббәт тәрбияли, чәчәкчелек дәресләрен алып бара. Укучылар да аны Чәчәк апа дип йөртә. Чәчәкләр ясау беренчедән инде минем әниемнән килгәндер дип уйлыйм. Чәчәкләр ярату, матурлык ярату. Чөнки минем әни инде яшь чагында бик матур итеп чия торган иде. Мин аның чиккәннән һәр вакыт кызыксынып карап тора торган идем. Хәзер инде олы яшьтә булуына карамастан, нинди генә чәчәкләр үстерми. Гүзәл Хәлимова матурлыкка гашыйк, үзе дә матурлык тудырырга ярата. Хезмәт кабинетындагы гаҗәеп кул эшләренең авторы да Гүзәл ханым. Фоамиран, кәгазь, төрле җүпләрдән ясалган кул эшләренә сокланмаган кеше юк. Фоамиранны инде без утюг белән формага китереп, утюг белән җылытып, аны үз формасына китереп, шулай итеп матур чәчәкләр ясыйбыз. Менә бу инде безнең Фоамираннан ясалган. Директорыбыз Илшат Рафисовичка бик зур рәхмәтлемен. Менә нинди генә мөрәҗәгать белән кирсәм дә, ул бер вакытта да миңа юк бит ул бу әйбер, юк бит дип бурып чыгармый. Уйларбыз, табарбыз ди һәм инде безгә бөтенесен барлык уңайлыкларын да тудырып тора. Укучылар Гүзәл апаларында ул алып барган чәчәкчелек дәресләрендә бик яраталар. Бәйрәм җитә башласа, балалар үзләре үк үзенчәлекле бүләк ясатуны сорый. Гүзәл апалары бу эштә бик теләп ярдәм итә. Гүзәл апа инде ул безнең кул эшләренә бик оста. Без аннан шулай дәртләнеп, аннан менә Гүзәл апаның эшләгән эшләренә кызыгып, үзебез дә ясап карыйбыз инде. Фоамираннардан төрле чәчәкләр ясый, бисерлардан картиналар ясый. Гүзәлнең эшләмәгән эше юк. Гүзәл Мирзамөхәммәднең кул эшләренә генә түгел, шулай ук бакчачылыкка да бик булган ханым, балаларга бик яхшы мөгамәләдә үзенең һөнәрен бик яратып башкара. Җәен мәктәп бакчасында балалар белән бергәләп чәчәкләр үстерә Гүзәл Хәлимова. Ә кышын мәктәбе гөлләргә күмелә. Ясалма гөлләрне табигыйларыннан аерырлык та түгел. Барысы да матур, нәфис һәм зәвыклы. Римма Авзалова, Динар Минхажев, Муслим телевидениесе. Бүгенгә шулар, алда сезне иманыбызга кайтып тапшыру көтә. Бездән аерылмагыз.